утлубул илма минал махди лил лахди, ягъни гыйлемне бишектән алып лахадка хәтлек ал дигән хадис. Рамил хәзрәт Бикбаев үзләренең Җәмигъ мәчете хакында яратып, горурланып сөйли. Аны 1994 елда сафка бастырганнар. 2014 елда мәчеткә янкырма өстәп салалар. Хәзер менә бу мәхәббәт бинаны мәгърифәт мәркәзе дип йөртәләр. Биредә мәдрәсә дә, хатын-кызларны төрле кул эшләренә өйрәтүче түгәрәкләр дә бар. Янкырма төзелгәннән соң инде безнең инде икенче катта шушы 1000 еллык мәдрәсә эшли башлады. Эшләү дәвам итте, киңәеп. Тулысынча яңа заман талабына туры китергән җиһазландырылган сыйныфларда һәм шулай ук безнең инде менә Пәйгамбәр хадисенә килгәнчә бишектән алып ләхәткә хәтле гыйлем ал дигәннән без инде 3 яшьлек балалардан башлап инде алар белән шөгыльләнәбез. Алар инде атнага беренче көн килеп, алар шушы бер ничә сәгать дәвамында шушы дин нигезләре, шушы Коръан ятлау нигезләре өйрәнәләр. Шушы кичкенә яшьтәге баладан башлап һәм дә шушы олы яшьтәге әби апага хәтле инде безнең атна дәвамында 500-гә якын кеше монда белем ала. Балтач районында олысы да, кешесе дә ата-бабадан калган гырыф-гадәтләрне саклап калу өчен дугалы, иманлы, туган телле юлны сайлаган. Бу эшне дин әһелләре һәм районның Аккалфак татар хатын-кызлары бергә алып бара. Үзләре тәҗрибәсен яшьләргә дә өйрәтәләр. Безнең үзебездә Аккалфакның бөтен составы 35 кешедән тора. Шуның 15-е өлкәннәр, 20-се яшьләр. Яшьләр алар җиңелрәк тартылалар дип әйтәсем килә, чөнки алар инде өлкәннәрнең үрнәген күреп, алар тәрбиясендә үскәннәр бит инде. Менә монда күрәсезме, чепчикның инде бу өлеше матур, шуңа күрә. Районның төрле авылларында эшләп килүче Аккалфак оешмасы әгъзаларын җыеп, аларга менә шулай мастер-класслар да күрсәтәләр. Мәгърифәт мәркәзендә районның танылган шәхесләрен барлап, аларның 15-30 буынга кадәр нәсел шәҗәрәсен төзиләр. Бу эшне Гөлсем Миңнебаева башлап йөри. Авылларыбызда имамнар булып, муллалар булып, абыстайлар булып, эшләгән кешеләрнең шәҗәрәләренә тагын да зур игътибар белән эшләргә тырышам. Аларның нәселләреннән чыккан яңадан нинди абыстайлар бар, кемнәр бар, кемнәр яңадан имамнар булып эшли, бу эшне кемнәр дәвам иттерә. Безнең горурлыгыбыз булып тора Казан басмасы. Ул безнең татарларның, казаннарның горурлыгы. Мәгърифәт мәркәзендә музей да булдырганнар. Анда борынгы дини китаплар саклана. Ислам дине тарихы, катлаулы елларда динне саклап калган районның күренекле шәхесләре хакында белергә мөмкин. Бер-береңне хөрмәт итү, бер-береңгә игелек кылу бәхет булмыймыни? Балтач районы хатын-кызлары кунакларга якташлары Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның 1001 вәгазь китабы буенча театральләштерелгән күренеш әзерләгән. Җәлил хәзрәт китабындагы алтын киңәшләрне Аккалфаклылар халык күңеленә сеңдерергә тырыша. Җир йөзендә бер генә мәсьәлә бар, шишәсе ул күркәм холыклы бала тәрбияләү. Бер генә җир йөзендә профессия бар, ул әтияни профессиясе. Әгәр кешелек дөньясы шушы әтияни профессиясын Аллаһ риза булырлык итеп үти алса, балаларыбыз үзебезгә караганда яхшырак булса, ул вакытта алга китеш тә була, тәртип тә була, тынычлык та була. Әгәр дә гаиләдә рух бирелә икән балага, ул бит инде үзеннән үзе үз милләтне кайгырта торган, телен саклый торган, моңын саклый торган, ашу әдәпләрен саклый торган, кием әдәпләрен саклый торган безнең буын үсеп килә. Кадрия рәисендә сезгә бүләйтеп, нинди матур калфак алып килгән. Балтач районы Аккалфак оешмасына тагын бер әгъза өстәлде. Түбәнкенә авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны 95 яшьлек Тәскирә әби Галимуллина оешмагызга керәсем килә дигән. Аккалфакка керәсе килгән инде, картайгач Аккалфакка керәсе килә инде. Бик күп эшлиләр. Мен аны тыңлап кына да торасы килә аларны. Менә шундый милли җанлы кешеләр яши Балтач районында. Өлкәннәр сөенерлек яшьләр, яшьләр үрнәк алырлык, өлкәннәр гомер итә биредә.